заманында Бакый ага Урманчының өй шартларында магнитофон лентасына язылып алынган язмаларыннан, ул язмаларны миңа Флора ханым Ахмәтова Урманчы биргән иде. Мәрхүмә бик яратты минем җырлавымны һәм менә шушы Бакый аганың җырларын җырла әле, тыңлап өйрәнеп дип, менә шушы Бакый ага аны үзе әтисеннән өйрәнеп җырлаган, әткәй җыры дип аңлаган, ә Бакый аганың тагын шушысы минем өчен тагы да якын, аның әтисенең исеме дә Идрис. Утыртмалар читәне, ник утырттың? Арасында гөлләр, ай булмагач. Арасында гөлләр, ай булмагач. Минем күңелкәйне ник ярсыттың, үз күңелләреңдә ай булмагач. Үз күңелләреңдә ай булмагач. Йөгердем, йөгердем, җитә алмадым, Егетләр җыелган мәйданга шул. Егетләр җыелган мәйданга шул. Буе кызлар гыйшыкны сез тотмагыз, сезне тиң күрмәгән ярларга шул. Сезне тиң күрмәгән ярларга шул. Bisa параллельно, еще, да? Тагын да музыкасы. Бара идем юллап, уйлар уйлап, юлыгынаем, Китте сул уйлап, юлыгынаем. Китте сул уйлап. Акылсыз егет мин Түгел идем, акылларым бетте күп уйлап, акылларым бетте күп уйлап. егетләр, сез кемнәр? Төнне йөргән мескеннәр, Мескенләнеп йөргәннәрне Кызлар ничек сөйсеннәр? Алайса бүгенге менә бик матур итеп каршы аласыз. Рәхмәт. Ринат абый. Молодец, чакыргансың мине. Мин программага үзгәреш кертим әле. Чынлап та, бер дә бу теге шалдыр-шолдыр ниләр белән җырлыйсым килми, шуның өчен ансыз гына җырлыйбыз бүген. Ярыймы? Аларын сез башка җырчыларның концертларында тыңларсыз. Ярыймы? Ә инде хәзер тагы да бер җыр. Бу Мәдинәкәй дигән җыр, бик матур җырлардан. Анда Шәмшәриф дигән сүз бар. Шәмшәрифне беләсезме нәрсә? Дамас. Менә бит ул Дамас. Ә ахшам дигән сүз нәрсә? Кич. Кич, әйе, менә шушы. Аны менә шушы ике сүзне белсәгез, бу бу җырны төбенә төшенәсез. Шәмшәрифкә дигән ай шәһәрнең Мәдинәкәй гөлкәй Бөдрәләшәч, кич ахшамсыз капка ябылмый. Кич ахшамсыз Капка ябылмый. Үткәндә генә гомер калган хәтер Мәдинәкәй, гөлкәй, бөдрәләшәч, сатып алып булмый, Сатылмый, сатып алып булмый, сатылмый. Әлбәттә, кызганыч, менә бу җырлар бигрәк сирәк яңгырый бит. Кызганыч, чөнки менә бу безнең ата-бабалардан калган мирасның иң кыйммәтлесе бит җыр мирасы. Мин һәрвакытта да яшьләргә дә әйтеп киләм, мөмкинчелек булганда радио, телевидение аша чыгыш ясаганда да әйтеп киләм. Бу көйләрне, бу моңнарны без беркайчан да югалтырга тиеш түгел, чөнки без шуның белән бөекбез, шуның белән, шушы моң белән бөекбез. Үзебезнең халкыбызны күтәрә торган башкорт моңнары, татар моңнары, гаҗәеп озын көйләр. Әлбәттә, Ринат абый турында тагы бер сүз әйтәсем килә. Ул гаҗәеп юморист кеше. Гаҗәеп үзенә күрә бер, аның белән без маҗаралар да булды. Кыскасын гына рөхсәт булса, әйтеп китәм. Ринат абый бер тапкыр шалтырата, мин Уфада. Идрис, кил әле, Казаннан барыйк әле, Нижгар якларындагы бер авылда, Хәйдәр Бегичевның туган авылында минем дусның әнисенең юбилее була. Шунда барып кайтыйк әле, бик чакыра. Ярый, мин әйтәм, мин Казаннан Уфа, Уфадан Казанга килдем дә, Ринат абый машинасы белән көтеп тора. Юлга кузгалдык. Навигаторларның яңа гына кергән чагы. Шул көнне генә өр-яңаны куйдырган, настроить иткәннәр инде. Шуннан соң без чыктык та, Идрис, без Нижгар якларына бармыйк, әйдә турыдан чыгыйк. Теге авылга. Тегеләй барып, Мәскәү янына хәтле киредән керергә, ул авыл бик озакка китә. Турыдан гына барыйк. Ярый, мин әйтәм, менә бу Монарга ышанабыз, бу шакмакка. Әйдә, борылып кереп киттек. Сул якка барабыз, барабыз, барабыз. Бер 40 чакрымнан соң тегендәге хатын-кыз тавышы әйтә. Через 100 километров поверните направо. Шуннан соң Ринат абый әйтә, Идрис, ди, бу марҗа безне кая алып бара икән? Шулай итеп, ул марҗа аркасында без әйбит ташландык авыллар аша, әллә нинди иске фермалар җимерелгән аша, әллә нинди күл кырлар, юллар, сүз, Урман буйлар, урман юллар аша барып теге авылга барып, барып, барып бастык. Менә шулай итеп, бик маҗаралы ни булды, мин аны һәрвакытта искә алам, рәхәтләнеп. Менә Нижгар яктан дигәч инде, шул якларда менә минем репертуарымда берничә мишәр татар халык җырлары бар, шуларның бер шаян җырын инде форсаттан файдаланып, Менә шул сәяхәтләрне искә төшергәч, Ринат абый, сезгә дә, сезгә дә, кадерле дуслар, җырлап китәсем килә. И аппак дип атала ул җыр. Яшел дә чирәмнең арасында и аппак кимамык калфак, Атым йөри ефәк тышаулы шул, атым йөри ефәк тышаулы. Минем сөйгән ярны сорасагыз, Яппак кимамык калфак, Мисыр күгәрченгә охшаган шул, Мисыр күгәрченгә охшаган. Иреннәрен үпсәм, әй, бал татлы, Яппак кимамык калфак, Билләреннән кочсам, тирләтә шул, Билләреннән кочсам, тирләтә. Минем сөйгән ярның бер гадәте, Яппак кимамык калфак, Кайнар кочагында Тирбәтә шул, кайнар кочагында тирбәтә. Билләреннән кочсам тирләтә шул, кайнар кочагында тирбәтә. Яппак кимамы калфак. Инде менә йомгаклап куйыйк инде. Без бит баян белән җырларга яратабыз димме? Яшь баянчы ул үзе Чаллыдан. Чаллы музыкаль училищесын тәмамлап, быел беренче курста Ленизм академиясендә укый, баянчы җегет Илшат Сәлимгәрәев. Әйдә, дустым.